أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Muhtaram aziz qardaşlarım, biz үзебезнең тәфсир дәресләребезне дәвам итәбез. Бүген без сезнең белән Әл-Кафирун сүрәсен өйрәнербез. Ягъни Кафирләр сүрәсе. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул я әйюһәл кафирун. Ла әгъбуду ма тәгъбудун. Ва ла әнтум габидуна ма әгъбуд. Ва ла ана габидун ма габадтум. Ва ла әнтум габидуна ма әгъбуд. Ләкум динукум ва лия дин. Кәферләр сүрәсе, Кәфирун сүрәсе, ул Мәккә шәһәрендә иңгән сүрә булып санала һәм ул 6 аяттан тора. Раббыбыз Азза вә Җәл үзенең китабында шушы сүрәне болай башлый. Кул я әйюһәл кафирун. Ягъни бу сүрә Бу э, сүрәи кәримә дип әйтергә кирәк. Икенче төрле аны таухид, чиста, халис сүрәсе дип тә атыйлар. Чөнки монда бараатун минә ширк, ширктән ерагайта торган һәм потларга табына торган кешеләрдән ерагайта торган сүзләр бар. Риваять ителгәнчә, бу сүрәнең иңү сәбәбе. Бер вакыт мөшрикләр пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям алдына килеп әйттеләр: "Эй Мөхәммәд, син безнең сыннарыбызга бераз вакыт гыйбадәт кыл, ягъни потларга Без дә синең Раббыңа бераз вакыт гыйбадәт кылырбыз. Әгәр дә синең динең яхшы булып чыкса, без сиңа иярербез. Әгәр дә безнең динебез хәерлерәк, яхшырак булып чыкса, син безгә иярерсең, диделәр. Бу сүрә шул хакта җавап буларак Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иңде Мәккә мөшрикләренә. Һәм дә монда үзенә күрә мәгънәсез тәкъдим. Син әйдәле безнең потларга гыйбадәт кыл, ә без синең Раббыңа гыйбадәт кылырбыз, дип, алар үзенә күрә бер аукцион, торг бер сәүдә кебек нәрсә оештыра башладылар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән. Фақала лахум алейхи салату вассалам Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм боларга маазаллаһ ан нушрика биллаһи шәй'a. Без ди Аллаһка сыгынабыз аңа ширек кылудан дип. Һәм инде алар тагын тәкъдим иттеләр, бер илаһыбызны алып, аны сыйпап кына кара. Бәлки шуннан соң без гыйбадәт кыла башларбыз синең Раббыңа дип. Фамтана'a Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям ан һаза. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям моннан да тыелды. Һәм дә Раббыбыз субхана ва тааля шушы сүрәне иңдерде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул я әйюһәл кафирун. Эй Мухаммад алейхиссалату вассалам, әйт син аларга. Эй сез кафирләр, иман китермәгән кешеләр. Лә әгъбуду ма тәгъбудун, сез гыйбадәт кыла торган сыннарга, пыртларга мин һичкайчан гыйбадәт кылмамын, дип. Шуннан соң, шушы сүзләрне әйткәннән соң, Курайш кабиләләре үзләренең, э, әйтергә кирәк, хаймәсендә, урыннарында җыела торган бер урында утырганда Расулуллаһ саллаллаһу алейһи аларга менә шушы сүрәне укый. Алар, әлбәттә, ачуландылар һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә һәм аның сахабаларына авырлык китерә башладылар, зарар китерә башладылар. Аллаһ субханаху ва тааля монда әйтә кебек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә: "Я әйюһар расул, һаулаил куффар вал фуҗҗар аллазина яд'унака иля ибадатил ахҗар". Эй Мухаммад, эй Расул Акрам алейхиссалату вассалам, Бу кәфер әхелләре, бу ахмаклар, бу гөнаһ әхелләре сине җансыз булган ташларга гыйбадәт кылырга чакыралар, ди. Аларга хәтта син дога кылсаң да, кылмасаң да, алар сине ишетмиләр, сиңа зарар да китерергә кадир түгел, файда да китерә алмыйлар алар сиңа, ди. Әйт син аларга ла а'буду һазихил аусан вал аснам. Әйт син аларга мин бу җансыз аңламый торган бер нәрсә аңламый торган ташларга, пытларга гыйбадәт кылырга ахмак түгелмен. Һәм дә инде Сез шушыңа гыйбадәт кыласыз, минем Раббым Аллаһтан башка. Бит аларны Аллаһ халык кылды, бу ташларны юктан бар итте. Вә әнә бәриум минкум, мин сездән ерак, диде. Мин бу төр гөнаһлардан ерак, диде. Вә мин алихатикум, һәм сезнең илаһларыгыздан, үз кулыгыз белән ясалган илаһларыгыздан мин ерак, диде. Вә мәгъбүдәтикум алләти лә тадурру вә лә тәнфа. Һәм сез менә шушы гыйбадәт кыла торган затлардан мин ерак, диде. Алар бит бернинди файда да, зарар да китерә алмыйлар. Вә лә тәдри мән дәааһа. Алар хәтта белмиләр сезнең дога кылганнарыгызны да, ди. Алар хәтта ишетмиләр сезне. Сезнең мөрәҗәгатьләрегезне, ди. Вәлә антум абидуна ма а'буду, ди Раббыбыз субхана ва тааля. Әйт син аларга, эй Мухаммад, ягъни без шушы сүрәнең 3 аятын карыйбыз хәзер. Һәм сез дә мин гыйбадәт кыла торган Аллаһка гыйбадәт кылмаячаксыз. Эй мөшрикләр, диде. Сез минем илаһыма, Раббыма гыйбадәт кылмаячаксыз. Мин намазым вакытында да, догам вакытында да, нинди генә халәттә булсам да, кайгылы халәттә булсам да, авыр халәттә булсам да, җиңел бәхет, сәгадәт халәтендә булсам да, ялварыр, сорар затым бар, Аллаһым бар, Аның янына барып мин гыйбадәт кылырмын, Аннан сорармын. Сезнең илаһларыгыз исә бу гыйбадәткә лаек түгел, чөнки алар сезгә чын мәгънәсендә бернинди дә файда китерә алмыйлар, догаларыгызга җавап бирә алмыйлар, бәлки алар үзләренә үзләре ярдәм эстиләр, аларның үзләренә ярдәм кирәктер. Һәм әйтә, Сезнең динегез минем динем түгел. Мин хакыйкый Аллаһка гыйбадәт кылам, ә сез ялган булган илаһларга табынасыз. Вә шәттәни шәттәни бәйнәһума. Аларның араларында нинди зур аерма, ди. Һәм дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аларга бишенче аятны укый. Вә ла ана абидум ма абадтум, вә ла антум абидуна ма а'буд. Дүртенче һәм бишенче аятларны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм аларга укый. Монда мустакбал, ягъни киләчәк турында сүз бара. Вә мин сезнең гыйбадәт кыла торган сыннарыгызга гыйбадәт кылучы түгел мин. Ягъни гомерем күпме калды? Ахыргы сулышыма кадәр мин Аллаһка гына гыйбадәт кылам. Белгәнебезчә, Расул Әкрам алейхиссалату вассалам аңа әле пәйгамбәрлек килгәнче, әле аңа пәйгамбәрлек килгәнче, башкалар потларга табынган вакытта ул потларга табынмый иде. Башкалар гөнаһлар кылган вакытта ул гөнаһ кылмый иде. Башкалар ялганлап сәүдә кылган вакытта ул гомерендә бер тапкыр да ялган сөйләмәде. Аңа шуңа күрә Мухаммәд Әмин дигән исем бирделәр. Нинди генә сүз әйтсәләр дә, аңа ышана торган булганнар, аңа пәйгамбәрлек килгәнче. Ләкин пәйгамбәрлек килгәч ничәптер аңа ышанмый башладылар. Ни өчен? Чөнки аларны нәфесләренә муафыйк булмаган нәрсәләрне тәкъдим кыла башлады Расул Әкрам алейхиссалату вассалам. Һәм аларга ул, әлбәттә, охшамады. Шулай бит инде, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Кемгә охшар, әгәр дә гомер буе син ялганлап саткансың, прибыль күп. Монда килә кемнедер, ниндидер бер хәзрәт, бу харам, бу ярамый дип әйтсә, әлбәттә, ул аны кабул итә алмый. Чөнки гомере буе ул ялганлап саткан һәм бүген инде аны бер әйткән хәзрәтнең сүзенә нигезләнеп кенә ул аны ташлый алмый. Ә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларга потларга табыну, зина кылу, аракы, хәмер, үтерү хаксызга, ялган сөйләү, ялган дип сату алу һәм башкалар күп кенә гөнаһлардан аларны тыя башлады. Аларга әлбәттә ошамады. Син безнең нәфсебезгә рәхәт булган нәрсәдән ерак кылмакчы буласыңмы дип әйттеләр. Юк әле менә. Безгә ничек җайлы, шулай яшәрбез дип әйттеләр. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Вә сез мин гыйбадәт кыла торган Аллаһка гыйбадәт кылучы түгелсез." Бу аятта безгә нәрсә аңлашыла? Сезнең кылган гыйбадәтләрегез һәм дә сезнең кылган сезнең илаһларыгыз русча әйтмешле фальшивый, ялганчы. Ялган. Алар сезгә бернинди котылу да бирмәячәк. Сез авыр хәлдә калсалар, бернинди ярдәм дә итә алмаслар. Һәм сезне бәхетегезне дә бәхетегез белән бергә булып уртаклаша алмаслар ди. Менә пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, менә шунда утырган мөшрик халкы шуны тыңлап тордылар. Ачуландылар. Һәм менә шушы аятта Аллаһ Тәгалә аларның киләчәкләрен ачыклады. Болар беркайчан да Аллаһка гыйбадәт кылучылардан булмаслар. Алар чыннан да дөньядан да кәфер булып үлделәр. Бу аларның киләчәкләрен ачыклады бу аятлар. Һәм дә Расул Әкрам алейхиссалату вассалам соңгы аятын укыды аларга, Ләкум диникум валия дин. Сезнең батыл ялган динегез үзегезгә булсын. Вә минем хак динем үзебезгә булсын, диде. Сезнең кылган ширкегез, ялган динегез һәм дә нәфескә иярүләрегез үзегезгә калсын, диде. Ягъни үзегезгә зарары булыр, диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әгәр дә власть, солтанлык, көч, акча, байлык, дан, дәрәҗә теләгән булса, Ул, әлбәттә, алар белән теге сөйләшер иде, бәлки бер уртак тел табыр иде. Әмма ләкин Расул Әкрам алейхиссалату вассаламның максаты берәү иде. Аллаһ Тәгаләгә итагать итү, аңа гына гыйбадәт кылу һәм аңа гыйбадәт кылу юлын өйрәтү, аңа өндәү, аның юлына чакыру. Һәм инде башка хәдисләрдә Расул Әкрам алейхиссалату вассалам әйтте, кем дә кем йоклар алдыннан Кәфирун сүрәсен укыса, ширек һәм көферлектән ерак булыр. Алай-болай йокыннан тора алмыйча вафат була калса, Ул Аллаһ Тәгалә каршына бер Аллаһ динен тотучы кеше буларак кубарылыр һәм дә җәннәтле булыр, диде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы сөйләгәннәр белән гамәл кылып, динебездә тугры калып, һәрвакытта да Раббыбызга гыйбадәт кылып, әле бүгенге көндә бит инде башка потлар бар. Акча дигән пот бар, ә, дөнья дигән пот бар. Дөнья эчендә күпме гүзәллек, алар бөтенесе потлар, әгәр дә кешеләргә менә шушы әйберләр Аллаһтан да өстен булып күренә башласа. Теге яки бу мәсьәләдә Аллаһның динеме яки акчамы, яки дөньямы, менә шушыннан күренә инде хакыйкый безнең илаһыбыз кем һәм без кем чын мәгънәсендә гыйбадәт кылабыз. Аллаһ Тәгалә шул сөйләгән вәгазьләр белән вәгазьләнеп, күңелләребезне чистартып, шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язсын. Вәссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.